Хайырлы көн Татарстан, саулар мәсез кадерле телевизор караучылар. Бүген 29 июнь иртәсендә мин Азия Батырханова һәм тапшырубызның җат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Татарларда элек-электән гармунсыз авыл булмаган диярлек. Яшьләрнең аулак өйләре, кичке уеннары берсе дә җырсыз, гармунсыз үтмәгән. Соңгы елларда гармун моңы кызганычка каршы тормышыбыздан югалып бара. Буа районының Исәк авылы җирлеге гармун моңын яңарту максатыннан Уйнагыз гармуннар төбәк-ара фестивален башлап җибәргән. Ул авыл сабан туе белән бергә уза. Журналист Мөршидә Җихан икеләтә бәйрәмгә сәфәргә чакыра. Димәк, моңнар кайткан әлкигә дип исемләнгән телевизион сәяхәтебезне башлыйбыз. Торган җир көмеш, туган җир алтын диләр. Чынлап та, нинди җирләр, илләр гизеп, кайда гына йөрсәң дә, кем генә булсаң да, туган як күңелгә иң якыны. Буа районының Әлки авылы халкы өчен дә туган нигез, туган туфрак иң кадерлесе. Тарихи чыганакларга караганда аның атамасы авылга нигез салучы кеше исеменнән барлыкка килгән дип фаразлана. Әлки 17нче гасырда нигезләнеп, 2 мәчете булган авыл. Ә мәчетле авылларда күбесенчә мәдрәсә ачыла. Баһавутдин хәзрәт Таҗетдинов тырышлыгы белән бу төбәктә яшәүчеләр дини белем дә ала, тора-бара җәдидчә укытуга күчә. Әлки авылы Казан ханлыгы вакытында Нугай дорогасына кергән тора-бара Касыйм татарлары күченүе нәтиҗәсендә тулыланган. Авыл тарихын зират ташлары аша да ачыклый галимнәр. Димәк, әлеге авылда зур шәхесләр туының тарихи җирлеге бар. Әлкидә борынгы ишле нәселләрнең берсе Зиятдиновлар нәселе. Монда безнең вакыттары бер авыл советлы эбр бар иде. Мөмкин менә безнең кадәр торган җырсыз нигезендә күршләр мәктәбе эшләп тора бүген Аллаһка шөкер. Каты токым дип атыйлар тормышның төбеннән күтәрелеп, көчле рухлы булып яшәгән нәселне. 9 бала тәрбияләп үстергән Бөек Ватан сугышы ветераны Шәһәретдин абыйның да, хәләл җифете Шәмсебана апаның да якты хәтере кадерләп саклана. Авылның киләчәген кайгыртуда аларның уллары табиб Татарстанның сәламәтлек саклау министры булып эшләгән Камил Зиятдиновның да өлеше зур булды. Арабыздан бик иртә китсә дә матур эшләре калды. Хәзер авыл өчен озак еллар республика күләмендә җитәкче вазифаларында эшләгән Раил Зиятдинов җанатып йөри. Әлки сабан туе белән бергә төбәк-ара гармунчылар фестивале үткәрүне дә ул тәкъдим иткән. Быелгысы 3нче һәм ул гармунчылар чыгышы белән башланып китте. Аның моңы дәвамлы булып киләсе буыннарга барып җитсен иде. Авыл сабан туе халыкчанлыгы, ихласлыгы белән дә күңелгә якын. Анда җитәкчеләр дә үз кеше. Бәйрәмнең тәрбияви мизгеле. Туган ил ул шушы җирдән, шушы туфрактан башлана. Мөхтәрәм кунакларыбыз, Әлки Исәк Әнкәбе җирлегендә торучылар һәм безнең барлы якташларыбыз. Буа районы башлыгы исеменнән кутлаган Илдар Еремеев калага китеп тә саласын онытмаган күренекле якташларга рәхмәт хатлары тапшырды. Аеруча Буа якташлык җәмгыяте эшен югары бәяләде. Буа районы хакимияте белән бергә якташлык җәмгыяте бик күп игелекле эшләр башкара. Биткән авыллар барлана, сугыш, тыл ветераннарына, аз керемле гаиләләргә ярдәм оештырыла. Ә иң мөһиме күренекле шәхесләргә авыл тарихына, гомумән район тарихына багышланган китап, энциклопедиялар әзерләнә. Сабан туе мәйданында якташлык җәмгыяте президенты лаеклыларга бүләкләр дә тапшырды. Беренчедән бу безнең иң көтеп алган сабантуй, данлы сабантуйыбыз. Икенчедән сабантуй булган авылларда тормыш бар дигән сүз. Бу авылларда халыкны, яшьләрне калдыру өчен зур эшләр эшләнде. Сүз дә юк. Хөкүмәт тарафыннан монда инде бик күп эшләнде. Аның юллары да асфальтланды. Газа да кирде. Клублары да эшләп тора. Мәктәпләре дә бар. Исәк авылы җирлегендә үткән милли бәйрәмнең тагын бер традициясе бар. Сабан туе бер елны Исәктә, ә икенчесендә Әлкидә уза. Ә бу минеке шәбрәк булсын дигән татар халкын чагылдыру форсаты.
Орны да исәкнекенә шаган, халкы да үзебезнеке, жарты киленнәр бездә, ярты кызларыбыз аларда, күбесе безнең исәк кызлары килде. Балалар уртак кыныклар, шулай итеп кыда-кыдагыйлар, бар да бергә шатланышып, бәйрәмгә җыелдык. Аллага шөкер. Сыңлап килгән язлар шикелле, сыңлап килгән Сабантуйның иң тәмлесе бездәдер дип уйлыйбыз. Нәкъ шулай булды да Уйнагыз гармоннар фестивале үзегенә дә бәйрәм күрке. Гармончыларга бәя бирүче Хәйдәр Сафин әлеге бәйрәмгә кайтуны чит илгә юлламадан да кадерлерәк бүләк итеп кабул иткән. Шатлыгыннан йөзләре елмая. Көп фестивальләрдә жюрида утырганым бар. Монда инде чакырдылар гармончыларны, бәяләргә чыгышларын. Мин бик шатланып риза булдым, чөнки соңгы арада гармон ничектер читләшә башлады. Менә ул фақат авылларда саклана. Шуңа бик каты шатланам инде шу шәйбергә. Чөнки гармонсыз авыл ул җырсыз бакча кебек инде, сандугач бакча кебек. Өздереп гармон уйнаучыларны күреп, өлкәннәр яшьлеген искә алса, балаларга үрнәк. Фестивальдә катнашырга дип Казаннан махсус кайтучы яшьләр дә бар. Мен монда дустым чакырды, аның исеме Инсаф Ахмедзянов. Мен однокурсник булайын ул. Бер колледжда укыйбыз. Шу монда Сабантуйда бик шәп. Шуның өчен баян гармоннарны онытмагыз. Менә бит, талантны тиз күреп алалар. Гаделнең уйнавы беренче урынга лаек булды. Уйнагыз гармоннар фестиваленең 2нче дәрәҗәдәге лауреаты Чувашия Республикасыннан килгән җирле артистлар. Саламлат бер хурриете, Сабантуйба, Агатуйба, ежен самыр биргән кәрүлле салам. Тутарсым печвашсем, әмәре-мәре, пуслы, килештерсе бурынны, уям я тебе зиретоватсем. Без гомер-гомергә бергә дус тату яшибез, бәйрәмебез дә уртак. Безнең Акатуй, сезнең Сабантуй ди ут күршеләр. Фаяз абыйның музыкаль белеме юк, кичкенәдән абый гармонын шыңгырдаткалап өйрәнгән идем. 20 ел кулга гармон алган юк иде, шушы бәйрәм этәргеч бирде ди. Элгелектән килгән традицион бәйрәм бит инде ул. Һәрберебезгә мәгълүм. Ну, аның элек Талиян гармоннар бизәгән бит инде. Ат чабышлары, Талиян гармоннар. Менә шуңа күрә кичкенәдән үзем гармонда уйнаганлык белән катнашырга дип килдем. Исәбем шундый инде. Сәхнә түрендә әледән-әле гармон сайрый. Хәлләр әйбәт, Сабантуй, гөрле, шаулый, демәк халык яши. Халык яши икән, аның киләчәге бар дигән сүз. Менә бүгенге көн ул чын мәгънәсендә Сабантуйның иң борынгы, иң кирәкле вакытларын күрсәтә торганасы. Чөнки Сабан сүзе ул татарның җир эшкәртеп яшәү өлеше. Шушы эшләр беткәннән соң ул татар кешесе бәйрәм итә. Бу гасырлар буенча бара торган бәйрәм, әгәр дә бу бәйрәм онытылмый икән, димәк татар мәңгелек. Менә бүгенге бәйрәмдә нәкъ шуны күрсәтә. Менә монда эшче халык җыелган, җир эшкәртүчеләр менә монда, авыл кешеләре җыелган, шәһәрдән кунаклар. Димәк милләтебез бердәм рәвештә яши. Димәк авылыбыз яши. Әгәр дә авыл яши икән, татар яши дигән. Татар мәңгелек халык һәм ул һәрвакыт шулай булачак. Мәйданда Сабантуй уеннары гөрли. Кемдер җиңә, кемдер җиңелә, әмма барысы да шат. Монда якын тирә авыллардан, Чувашия Республикасыннан да баянчылар, гармончылар җыела, төрле матур җырчылар катнаша. Менә без дә инде үзебезнең авылдан баянчыларны, Нәгъмәле Рәис абый, Садри Фәрит, аннан соң менә Латыйпов Рөстәм кебек баянчыларыбыз белән килдек. Үзебез дә латылыша җырлап катнашачакбыз. Авыл халкына бәйрәм бүләк итүчеләргә ихлас күңелдән рәхмәт әйтүчеләр күп булды. Мен яшим үзем хәзер булада инде. Элек Баркутада яшидек, кайчагында ләгә иде, кайчагында ләкмәйдек бу Сабантуйларга инде. Хәзер инде китеп алып кайтабыз инде. Рәхмәт җаусын менә Раил абый Шагаровичка инде, Ирек Мөнировичлар инде алар бик каты авылны күтәрәләр. Молодецлар и
Biz de аларның шундый булганнарына шатланабыз. Рәхмәтнең иң зурысы авыл сагында торучы, гомер буе эшләп лаеклы ялга чыккан авыл хезмәтчәннәренә. Bunlar saklılar bitkeç, unuttular deyip duralar. Unutmayın yani biz alarını deyip her bir avullarda, her bir rayonda biz bana şunday kişilerini, veteranlarını dertlendirip yiberiyor için, yaşayı için, dörtlendiriyor için medaller, nagradılar, ulap tababız. İmatur gına alarga da köngüllü, bizge de köngüllü. Buna şulaydı, iyi bir nedazın ayet avul, bütün darularını almıştır atırgan bir merapiliyetiler. Şimdi ol iktibar bulurga teyiş veteranlarga, veteranlarga iktibar bulsa, daruны şol almıştırgan. Агропромышленность комплексының почетлы ветераны дигән күкрәк билгесенә лаек булучылар арасында Рәзинә Сәләхова да бар. Сыер савучы булып эшкә кергәндә 15 яшемдә тулмаган иде. Дежур булган көннәрдә 3-4 мәртәбә бара идек. Ферма ерак, ванналы ләгәннәр белән жумнар ташыдык дип искә ала Рәзинә Сәләхова. 15 яшемнән кирдем мин даярга. 40 ел эшләдем. Авыл заманнарда эшләдек, кулы шие бөтенесе. Авылдан китә алмадым инде, авылны яраттым. Хәзер Рәзинә апа ашаткан шикәр чигендере калдыгыннан ясалган жум да юк, сыерны да машина сава. Әмма һөнәр үзләштерү өчен үткәнне дә белү зарур. Яңа проект эшен башлап җибәрде. Ул как раз менә шушы Сабан туй алдыннан Ранис Рафисович Камардинов теләге белән шушы менә балалар мәйданчыгы, академия профессия дип атала. Балаларны яшьтән һөнәргә өйрәтү буенча мәйданчык эшләдек. Бу безнең инде монда Сабан туй мәйданнарына чыга торган площадка, без инде буа Сабан туена чыктык. Менә хәзер бүген Әлки Сабан туенда эшлибез. Эшкә өйрәтү бик югары дәрәҗәдә булып чыкты. Күрәсезме, Иделия сыер савучы һөнәрен бик оста үзләштергән. Үзе үк мастер-класс күрсәтә. Абыйсы шәч тарашханәдә. Әнисенә эш кими булай булгач, сеңлесенең шәчен тиздән ул үрә башлый. Билгеле бик канәгать, бөтен халык канәгатьтер дип уйлыйм. Беренчедән бик зур игътибар булды балаларга. Балалар рәхәтләнеп спортивный аттракционнарда катнаштылар, бүләкләр ыттылар. Аннары күптәнге ветераннарны бәяләделәр, аларга зур бүләкләр тапшырдылар. Кешеләрнең күзләренә яшьләр килде. Мине дә онытмаганнар бит дип. Менә мондый кешенең күңеле өчен эшли торган зур эш бу. Минем исем Айнур, мин яшем Буинскта. Мин килдем әниләр белән. Монда Сабан туйда бик матур. Мин уйнадым. Монда яхшы булган. Бүләкләрне җыйдым. Сабан туе балалар өчен мавыктыргыч уеннар, шул уеннарда катнашып бүләк итү урыны булса, өлкәннәр өчен очрашу, күрешү бәйрәме. Мин бу оештыруда үзебезнең авыл җегете Менә Илдар Мазитовска, Динар Бадретдиновичка рәхмәт укыйм. Алар бик оештыру сәләте булган җегетләр, үзебездән чыккан җегетләр. Молодец. Авылыбызның, шушы авылларның киләчәге алар кулында инде. Бүгенге шәхесләребез алгайып баралар. Biz аларга ышанабыз, өметләнәбез, барда яхшы булыр дип. Халык яратып кайта, яратып килә. Барда пактан матур киенгәннәр, агабиләр, бабайлар, кичкенә балалар шатланалар. Бик күркәм бәйрәм. Китап торабыз инде. Безгә инде бик күңелле бит инде картларга нәрсә. Шулай кирәк инде Сабан туй бераз күңелләр ачрак, туганнар кайта. Моны күрешмәгән классташлар, күршеләр. Барда барсын да очрашабыз. Бәйрәм бик ошы, күңелле, мин шаулыдан кайттым Сабан туйга. Классташларны, авылдашларны күргә. Һәр Сабан туеның иң дулкынландыргыч мизгеле ул көрәш. Бик дулкынланып көтеп ала идек дип искә ала авылның аксакалы Мөнәвир Камалов та. Аңа да агропромышленность комплексының почетлы ветераны дигән күкрәк билгесе тапшырылды. Гомер буе тракторда эшләдем. Исәк авыл җирлегенә кергән кырларның сантиметрына кадәр беләм ди хезмәт ветераны. Ömür boyu kombaynda işledim, traktörda işledim, ömür piyasaya çıkkan şunda işledim. Yaş yaşta mektep bitirgəç, urman kestim, urman çıkardım. Bizge elekti şunun ne vakalları, bizim 83 yaşında hazır. Garman oynayıp, yaşlar kızlar bence, kadakası avul bilen şurayı, kişi bilen şurada değiller Saban toyunda. Erkek yüzüne, enke beyinle, eşek yüzüne. Бил алышучылар Буа төбәгендә танылган исемнәр. Җәүдәт Гайнуллин ветеран көрәшче буларак бүләкләнде. Динар Җамалетдинов батыр асты, Әтүп батыр, Марат Миначев.
Әлки, гомумән, башка авылларның гомерен әнә шушындай халыкчан бәйрәмнәр озайтуы бәхәссез. Әмма бәйрәмнәрдән тышта излекле эш алып барырга кирәк. Авылны битермәс өчен әлбәттә тырышлык кирәк. Аны күп кешеләр торак салырга кирәк, квартиралар бирергә кирәк дип әйтәләр. Әмма алай гына булмый. Аның барысында уйлап bir yıl işlerge gerek. İş urnuda bulurga tiyiş, turağıda bulurga tiyiş, yaxşı məktəbdə bulurga tiyiş, yolu da, gazı da bulurga tiyiş. Digerek de iş urunları bulurga tiyiş. Hem indi avul sayın zavod dizip bulmuyor, avul sayın birer türlü предприятие deyip aytib işler bulmuyor. Ama avul arasında tek 5 avulga bir zavod mı, fabrik mi, tügü fabrikası mı, bütün türlü iş fabrikası mı işlerge bulabilir. Su, jil tегермәннәре, базары, вак-төяк кибетләре белән дан тоткан 2 мәхәлләле авыл булган бит ул Әлки заманында. Аның кыйларга бай булуын бик күпләр белмидер әле. Шушы араларда гына Гыйниятуллиннар нәселе елга янында күмелеп калган Әлки җыены кыенын чистартып яңадан ачкан. Туган ил, туган җир, туган тел, кешене кеше, халыкны милләт иткән иң изге төшенчәләр шулар бит. Менә мин үзем калса, бу авылда инде уйлап җөрим дальше булшы бер фирмада төзеп куяргадыр дип. Әгәр дә шуннан башласак, әкертен менә исәктә ирек мөдир безнең ул башлады ул эшләрне. Тавык фирмасы төзеп куйдылар. Менә бу җакны бетерәсе килми. Минем шикелле авылдан чыккан кешеләр biz avulga buruşlu. Biz avulga buruşlu. Ütümüzleri bugün. Anı ötep bitirmegen. Mine şimdi uylar bile, mine bugün savantığında iştirdik. Mine bir şatlanıp oturan bir şimdi. Girgen bir motor etip giyinyen, balalar, eviler, babaylar, dibeydi giyindi. Var da bugün aralaşa. Mine şimdi izirler kübürek olsun. Әдәм баласы бәхет эзләп, рәхәт тормышка өметләнеп, читкә чыгып китә. Әмма кайсыдыр бер мизгелдә җанындагы бар күзәнәкләрне тетрәндереп, еракларда калган, туган нигезе, шилтерәп аккан чишмә сулары, сабан туйлары сагындыра башлый. Яшәсен гармун моңы, үткәннәрне хәтерләтеп, күңелләрне дәртләндереп, һәр вакыт гармун моңы яңрасын. Бүгенгә шулар иде, сезнең белән иртәгегә кадәр сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.